Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Гамирҗан Миргазиевич, сез татар халкының Россия дәүләтендә тоткан урынын ничек бәяләр идегез? Татар халкы Россия дәүләтен төзүдә нинди роль уйнаган һәм анда нинди урын алып тора? Шынында төрле вакытлар булды бит. Мәсәлән, 20-нче гасырның башында да әле безнең депутатлар беренче Госдумалар барлыкка килгән вакытта Садри Максудилар һәм башкалар бик ялкынланып чыгыш ясыйлар Россия дагының Госдумасыннан 6-нчы елына, 7-нче елына һәм залда кычкырыш бара, рус шовинистларының кем бирде аңа сүз дип аяк тибә башлады. Китегез Төркиягә, китегез башка җирдә. Соңгы елларда безне Монголиягә да җибәрмәкче булганнар инде кайбер кешеләр. Ләкин Россияны карарга кирәк безгә бу татар дәүләте иттереп. Татар дәүләтчелегенең дәвам иттереп карарга кирәк. Ягъни бер икенче теге менә монда кергән безнең культураны бетергән формасында гына түгел. Татар халкының көче дә шунда ул Россияны оештыруда катнашкан. Аның иң әһәмиятле мәсьәләләрен хәл итүдә катнашкан. Аннан соң Россия җире дибез бит. Россия, ләкин рус җире дигән сүз түгел бит әле. Бу, мәсәлән, элекке Днепрога хәтле, булсын инде Сура елгасына хәтле булган территориядә без беләбез, рус 250-гә хәтле рус дәүләтенең булуы, рус князьлекләренең булуы. Бигрәк тә монгол яулары башланган вакытта. Безнең бабаларыбыз нәрсә эшли? Урта гасыр татарлары, Алтын Урда татарлары. Бу дәүләтне бәлки нәкъ шулай дип уйламаганнардыр, берләштерәбез дип. Бу дәүләтне берләштерә. Нинди юл белән? Ул да булса иң күренекле князьгә ярлык бирү юлы белән. Һәм башка таркалган, һәм бер-берсе белән атавыл сугышып яткан җирдә бер-берсен бетереп үзенең князьлекләрен зурайту өчен максат итеп куйган җирдә берләшә башлый. Чөнки татар тора аның башында, Алтын Урда ханы тора. Әгәр дә ул ярлык билмәгән кешегә буйсынмый икән, инде ниндер санкцияларга мөмкин, булырга мөмкин ул князьлекләргә. Шуның өчен туплану башлана. Әгәр дә шулай булмаса, әле русның феодаль таркаулыгы шушындай 200-дән артык дәүләтләрнең булуы тагын бик күп гасырлар дәвам иткән булыр иде. Бу бер нәрсә. Димәк, бердән әйтергә мөмкин, татар үзенең Алтын Урда үзенең кабер казучысын барлыкка китерә сыман, ләкин бер кашында бит Алтын Урда руслар тарафыннан яулап алынмаган һәм бетерелмәгән. Аның ичке сәбәпләре бар. Менә шушы рәвешле, бәлки аны аңлап та җиткермәгәннәрдер ул вакытта, шушы рәвешле Мәскәү Русына өчен рус дәүләте башының тарихы башлана бары тик Мәскәү Русыннан гына. Киев Русыннан түгел. Киев рус дәүләт генә түгел. Һәм моның белән уйнарга да ярамый. Шуның өчен белоруслар белән дә, украиннар белән дә, руслар белән дә мөнәсәбәтләр бу мәсьәләдә шактый кискен. Чөнки рус дигән сүзне теләмиләр. Киев Русия, Киев Украинасы, Киев Белоруссиясы дигән сүз дә урынлы булырга тиеш бу вакытта. Чөнки бу Киев Русия көнчыгыш славяннарның дәүләте генә. Ә менә Мәскәү Русының тууында татарның роле бик зур. Аның киңәюендә. Чөнки ул татарлар һәм аның бабаларының җирләре хисабына барлыкка килә. Татар һич тә чәчелеп яшәмәгән. Һич тә алай булмаган. Чөнки Тын океаннан башлап, шул булсын инде бу вакытта Днепр, Сура елгаларына хәтле ул татар җирләре. Ул үзенең тарихи җирендә яши. Шуның өчен территориясе ягыннан да, Алтын Урданың дәүләт төзелеше, гаскәр төзелеше мәсьәләләрендә дә
Россия бик күп нәрсәне ала. Һәм сәясәте дә аның шактый дәрәҗәдә киләчәктә Россия империясы, Россия дигән дәүләтнең шактый дәрәҗәдә аңа ошаган. Билгеле, аны тикшерүчеләр безнең махсус тикшерүне һәм җитди эзләнүне сорый бу. Менә мин бүген әйтергә теләгән һәм бу минем фикер генә түгел дип уйлыйм яны. Ул бик күп кешеләрнең башында дип уйлыйм. Шуның өчен аны бик тикшергә теләмиләрдер. Бәлки шундыйрак безнең битемне килә, бу рус дәүләте, рус ныгына дигән төшенчә, бу рус тарихына, чыннан да безнең татар тарихы Мәскәү тарихчыларында яки ниләрендә бирелми диярлек, бирелсә дә алар тискәррәк формада бирелә, Менә шуннан котылып без, Мәскәү галимнәре булсынмы, рус галимнәре булсынмы, татар галимнәре булсынмы, шушы мәсьәләне бергәләп эшли алабыз икән, русның да, Россиянең дә дәрәҗәсе төшми. Киресенчә, аның тагын да зуррак һәм тормышчанрак дәүләт булуын аңлашыла. Шулай булгач, димәк, сез Россия ул татар дәүләте дип әйтергә килдегез, әйеме? Шул исәптән татар дәүләте, һич югы рус белән, татар рәттән. Татар алтын урда булмый икән, татар тарихы булмый икән, Россия дәүләте һич тә була алмаган булыр иде. Менә шуны безгә яхшы аңларга кирәк. Тарихи территориясе ягыннан караганда да һәм киләчәктә рус дәүләттән аны аласыңмы Мәскәү Русымы, аннарсың Россия империя статусына күтәрелгән шырын аласыңмы, Россия тарихында һәм культурасында, аның яшәешендә билгеле татар халкы бик зур роль уйнаган. Һәм мин әйттем бугайында, гомумән шушы татар тарихы, татар культурасы, татар мөхите булмаса әле Мәскәү Русида, Россия дәүләте дә барлыкка килгән очракта да бәлки соңрак, бәлки икенчерәк төрле формада барлыкка килер иде. Менә шуның өчен мин Россияны рус дәүләте генә түгел, бу татар дәүләте дә дип әйтә алам. Менә бу Алтын Орда җирләрендә Россиянең Алтын Орда җирләре исәбенә артуы, ул менә аның тарихында нинди үзгәрешләргә китергән? Аның сәясәте ничек үзгәргән? Ничек уйлыйсыз? Бердән бу вакытта инде билгеле рус халкы да, рус кешеләре дә, рус галимнәре дә, рус тарихчылары да шун әгәр дә инде чыганакларны һәм тарихны объектив күрсәтергә теләгән чиракта, алар менә бу фикерләргә каршы була алмыйлар, йомшак әйткәндә. Гәр соңгы елларда аеруча бу мәсьәләләр татарның роле Россия тарихында шактый күтәрелде һәм бик кызык хезмәтләр килеп чыкты. Һәм менә бүгенге, әгәр дә инде бүгенге мөхитне алсак, бездә бит инде күбрәк татар халкы, мәсәлән Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасының туының юбилее хакында сөйләшә башладык, 100 еллыгы хакында башладык. Ләкин бу бит шактый дәрәҗәдә ясалма дәүләт татар халкы өчен. Һәм татарның 20% процентына берләштергән нәрсә. Ә бит сыйфатлы күпчелек, качественное большинство дип әйтәләр, читтә яши. Чит Россиянең башка субъектларында яши беренче чиратта. Ивановода да, Камчаткада да, башка җирдә дә. Шуның өчен әгәр дә без татар халкының сакланышы, аның культура үсеше мәсьәләсендә, теле мәсьәләсендә сөйләшәбез икән, бу федераль югарылыктагы мәсьәлә булырга тиеш. Шуны Мәскәүдәге безнең хакимияттә, безнең башка органнарда бик яхшы аңларга тиеш. Татарны юкка чыгарудан Россия һич тә көчәйми, киресенчә көчсезләнә. Һәм гомумән мин монда татар мәсьәләсе генә түгел, Киев Русиядә бит күп милләтле дәүләт булган. Димәк, көнчыгыш славяннар үзләре инде башта аларның хәрәкәтеннән килеп чыга бит бу
сыйфат, ягъни күп милләтле булу. Олар бит шуны эшләгәннәр. Беренче рәттә күп милләтле булуны. Олар бит чит өлкәгә килгәннәр монда. Фин-угыр җирләренә килгәннәр. Һәм бирыңгы төрки калганлыгы җирләренә килгәннәр. Хәзәр калганлыгы Болгар җирләренә килгәннәр. Мин күздән билгеле көньяк болгарлар турында, ягъни Азов буе беренче Бийек Болгар дәүләте хакында. Шуның өчен инде моны алар һичшиксез истә алырга тиешләре. Һәм теге юкка чыгару яки бетерү сиясәтендә түгел. Һәм моны бүгенге көндә безнең хәтта президентыбыз да Владимир Путин күп мәртәбә әйткәне бар. Россияның күп милләтлеге ул аның югарлыгы. Менә бер бар җәмгыятькә менә шушы сеңдерелсә, һәм безнең китапларда, дәреслекләрдә менә шушы нәрсә үткәрелсә, Россия тагын да көчлерәк булыр. Андый бәлки Единая Россия дигән партияләр дә кирәк булмас иде. Единая Россия дигән нәрсә бит ул исеме күрсәтеп тора. Россиянең иң беренче актуаль проблемасы икәнлеген. Siz nişe gülüsüz bile mesela biz bir tarih dersliklerini karasa onda bir barbar nindidir karşı koyu var. Tatarlar yazgan dersliklerde de İvan Krasnı'nın yavlap alığına da münasebet bir tiskeri demeyelim. Siz nişe gülüsüz bile tarihini nişik jitkirge gerek. Hem nerse işlerge tiyiş kişiler bile siz etken ideyeni tırmış başarı için. Bilgili şin tarihçi, şin fənni işlər bilan şөгыльләнә торган кеше, әгәр дә ул кисә галиме булмаса, заказ үтәүче галим генә булмаса, кемнеңдер теләген үтәүче генә булмаса, һәм башка тормышта була торган нәрсә артыннан гына китмәсә, аның өчен Алладан кала икенче нәрсә ул чыганаклар. Әгәр дә объектив һәм ныклап тикшерелә торган чыганакларны кулланып эшләсә, башка җиргә бара алмый. Шундый нәтиҗәгә киләчәк. Шуның өчен татарны миндер исемнәр белән ул безнең нәфис фильмнарда да күренгәли шактый дәрәҗәдә ул нәрсәне бетерә кирәк. Ул сиясәт кенә, фән түгел ул. Фән ул сиясәт түгел, тарих ул әкият түгел. Шуның өчен шушы элементар аңлау белән яшәсәләр, минемчә ышанам, безнең дәреслекләрдә дә һәм фәнни хезмәтләрдә дә шушы без бит әле котылагына барабыз, теге совет чорыннан соң тарих ул сәясәтнең бер хезмәтчесе формасында итеп бирү. Бик күп вакыт булды. Мин хәтеремдә, миндә шушы 70-нче елларда да сез югары безнең хакимият органнары, сез инде Болгардан артык бармагыз. Алтын Урда ул безнеке түгел, безнең дәүләт түгел. Менә Болгар безнең, Болгар дип килү һичшиксез ул безнең тарихны, безнең гомумән шушы панораманы дәрәҗәсенә күтәрелек тарихны йомшартуга китерде, ягъни ярландыруга китерде. Ягъни максат безнең сәясәт тыкшынуына тарихның ныклап, билгеле сәясәтсез тарих булмый, ансы да бар. Ләкин аның чамасын белеп, һәм иң беренче тагын да чыганакларыбызны күбәйтеп, объектив якын килергә кирәк. Ләкин тарих шулай безнең, мәсәлән, академикларга караганда кайбер тарихи роман язучы, талантлы язучыларыбыз тарихка ныграк якын килә, якынрак килә. Әгәр дә инде тарих нәкъ шулай булган, менә шулай булган, башкача булмаган дигән галим, академик булса да, ул галим түгел, ул тарихчы түгел. Чөнки без тарихка якын гына киләбез, ләкин барып җитә алмыйбыз. Бу астрономик телескоп сыман. Ләкин безнең телескоп борынгыга төбәлгән.
астананың пространствоға. Шуның өчен монда төрле юллар белән тарихка награк якын килергә мөмкин. Менә шуларның барысында файдаланып, безнең халыкның да күп кырлы булуын. Һәм бездә бит ныклап өйрәнелми һаман, ул инде башка җирләрдә шактый алга китте. Көндәлек тарих. Менә ул кеше ничек яшәгән, ничек чыксыннан торган, кая барган, кайда эшләгән, нинди мөнәсәбәтләр булган, үзгәреш, ничек киенгәннәр, нәрсә ашаганнар, нәрсәләр белән борчылган дигән нәрсәләр бик игътибар ителми, я восстаниелар белән мавыгабыз, я аерым шәхесләр белән мавыгабыз. Менә күптән түгел генә бит әле беренче томлык хакында сүз бардык. Атлираби Тимерхалинның иң зур нигә ул милләтне зур иттереп, төрле яктан иттереп күрсәтә алган үзенең менә шу аерым хәтта сүзләр белән дә аңлатмалы сүзлек дип әйтәбез инде без аны, ләкин аннан ул зуррак, шушындай хезмәттә дә ул зур картина иттереп күрсәтә алган. Шунысы кызык. Менә шундай фикерләр ишетергә туры килә. Милләт язмышы Татарстанда хәл ителә дип тә кайгырулар, менә чит регионнарны үрнәк итеп күрсәтү ягында аларга карап Татарстан үсәргә тиеш дип сез ничек уйлыйсыз? Милләт язмышы кайда хәл ителә, милләт тарихы кайда языла? Татарстандамы, регионнардамы, әллә чит илләрдәге диаспорадамы? Шактый җитди сорау. Ул минемчә татар тарихының үзеннән килеп чыгарга тиеш. Беренчедән, яңадан кабатлап әйтү инде бу, Россия җире безнең аның 75% яки күбрәк тә җире ул иң беренче безнең бабаларыбызның җире. Алыйк әле хуннар җырын. Хуннар хуҗа була инде 4-5 гасырларда бер Тын океанынан алып, көнчыгышта, көнбатыштагы Атлантик океанга хәтле. Алар хуҗа. Бик озакка түгел, берничә гасыр яки гасыр ярым, ләкин алар шул хәтле из калдыралар. Россия тарихында гына түгел, Европа тарихында да. Картайган Европа халкы ул вакытта яшәреп ныгып кала. Яки икенче аларның дәвам итүче бийек бұрынғы бийек Төрки дәүләт. Шулай аның территориясе Европа белән Азияны берләштерә, ике континентны берләштерә. Аннарсын киләбез икән без Хәзәр каганлыгына, шулай ул Хәзәр каганлыгы булмаса, русларның Киев Русия булуы да бик зур сорау астында. Ягъни әле Русиянең, мәсәлән, 882 елда барлык Киев Русиянең барлыкка килүе бик бәлки берничә гасырга тагында артта, бәлки дәүләтләрне ясый да алмаслар иде. Хәзәр каганлыгы нәрсә эшли? Ул рус җирләренә, менә шушы безнең җирләргә дә булсын, көньяктан килгән шушы күчмәлләрнең шактый яулар килү белән яши. Инде Хәзәр каганлыгында андый хаос рәвешендә күчмәлләрнең төньякка таба һөҗүмнәре булачак Киев Русиянең территориясенә һәм дәүләт барлыкка килүенә зур кыенлык тудыра. Дәүләт барлыкка килү өчен тынлык, шушындай тотрыклы ситуация кирәк. Хәзәр каганлыгы барлыкка килү нәкъ Киев Русиянең өчен мөмкинлек бирә, шушындай тотрыкны ясап. Хәзәр каганлыгы инде теләсә ничек үзе килә ул, үзе беренче славяннарга налогта дайында сола. Күп еллар буена шулай яшиләр. Ләкин икенче яктан Хәзәр каганлыгы мөмкинлек бирә көнчыгыш славяннарга үзләренең беренче дәүләтләрен барлыкка китерүгә. Һәм моны күп итеп санарга мөмкин, шуның өчен тарих яктан аласыңмы, территория ягыннан аласыңмы, татар халкы Россиядә шулай ук бер инде килмешә халыкта түгел, һәм чәчелгән халыкта түгел. Аның ул тарихи җире. Шулай булгач инде
Шулай булгач, бу мәсьәлә Татарстанда татар мәсьәләсе, аның культурасы, тарихы мәсьәләсе, яшәеш мәсьәләсе Татарстан гына күтәрерлек дәрәҗәдә түгел. Татарстан аны әйтә алмый. Чөнки Иванова губернатор әйтә, эшләпми монда татар. Алай дип әйтмидер. Ну, безнең президент мәсәлән хыялга бирелеп сырасында инде Иванова губернасыннан сездә анда татар мәктәпләре ачыгыз әле дип әйтә алмый. Бу мәсьәлә мәктәпләр мәсьәләсе дә, башка культура мәсьәләсе дә шундый таралган Россия күләмендә ул федераль күләмендә хәл ителергә тиеш. Федераль бюджет белән хәл ителергә тиеш. Татарстан бюджеты белән генә түгел. Ничек инде 75%-ны үзеннән читтә яшәгән 75%-ның татарларның культурасын, телен һәм башка мәсьәләләрне хәл итү безнең Татарстанның көченнән генә килә торган нәрсә түгел. Билгеле, ул үзенең урынын ала, үзенең нишасын ала дип әйтимме бу мәсьәләдә. Ләкин кызганча каршы билгеле бу минем күпмедер дәрәҗәдә хыял, ләкин бу минем инану, ул шулай булырга тиеш дигән инану. Ләкин чынлыкта алай түгел. Чынлыкта алай түгел, ләкин мөмкин инде фән белән генә яки менә шундый тарихчыны хәл итә торган мәсьәлә түгел. Onun турда уйлана һәм шуны дәлилләргә кирәк. Әгәр дә инде Путин безнең 2007 елда Германиядә без Наполеон Бонапартка да әйтәбез, карата әйтәбез, башка шәхес белән дә бәйлибез. Теләсә инде русына карасаң, аннан татарчага дигән фикерне шунда баргач та телгә алуы, демәк безнең Россия Федерациясе президентының да башында нәрсәләр бар дигән сүз. Шуның өчен ул хәтле нитеп булмый инде, фәлән тигән инде. Ул мәсьәләне билгеле куя белергә, исбатлый белергә, нигезли белергә һәм башка әкрен генә билгеле аны тырасалып булмый. Ситуация билгеле. Һич шиксез катлаулы, безнең файдага түгел мәсьәләдә. Сез ничек уйлыйсыз, менә ул хакта сезнең чыгышларда ясаганыгыз бар, татар тарихында булган вакыйгалар татарның менталитетына нинди йогынты ясаган? Мәдәни яктан, мәсәлән. Менә мондый, менә аерым вакыйга яки аерым шәхес менә шундый зур йогынты ясаган дип мин һич тә әйтә алмас идем. Бәлки татарның көче шунда да ул аерым бик шәхесләрдән генә тормый. Менә ул аның мәсәлән бер генә сифаты татар халкының борынгы заманнан бирле дәүләтле булуы. Аның бабаларының һәр вакыт дәүләтле булуы. Шушы рус колонизациясына хәтле. Икенчедән татарларның грамоталыга омтылышы, аның бер сифаты. Ягъни, мәсәлән, монда килгән һәм Россия халыкларына, русларның үзләренә дә икенче сортлы, безнең халыкларга инде өченче сортлы итеп караган немец сәяхәтчеләрнең дә инде аларның татарлар бөтен яктан да Карфоркас хәтта әйтә, бөтенесе дә грамотлы дип әйтүе, бәлки алай булмагандыр. Төрле хәл була бит тормышта. Бөтенесе дә грамотлы булып бетмәгәндер. Ләкин аларның шулай тануы. Ягъни, ниндер вакыйгалар хәл итми татарның менә шушындый аңарда булган сифатлар хәл итә. Менә шушы сифатлар бик кешеләрендә тудыра билгеле. Шуның өчен төрле хәлләр була билгеле, сүздә юк. Инде колонизация башлану һәм озакка сузылган шушындый нәрсә татар халкының күп сифатларын бетерүгә дә китерә билгеле. Мәсәлән, әйтәләр, ислам дине җырны тыйган, ислам диненең бер гаебе дә юк. Коръән үзе ул җыр белән нителә, моң белән башкарыла торган нәрсә. Ләкин инде
шушындай профессиональ юғарылық юғала бара. Келешекте татар рухын, татар культурасын билгеле ислам гына тота ала. Ислам ул дин түгел, ул яшәүш рәвеше, ул дин генә түгел, ул яшәүш рәвеше, ул философия. Һәм гомумән кешенең көндәлек тормышы ул мөселман кешесенең һәм шул исәптән татарларның да. Шуңа күрә монда шушы сифатларны югалту һәм инде һәр шәһәрдән, хәтта аларның таркату мәсьәләсендә зур эшләр башкарыла. Караплар изә торган елгалар буеннан татар авылларының күчерелүе. Казан шәһәреннән хәзерге вакытта да шин татар авылы юк бит, 30 чакрым радиуста. Барсы да алар читкән ителгән. Һәм фактически ул вакытта бер татар кешесе дә калдырылмаган булган шәһәрләрдә, Казан ханлыгының инде. Бу китерә билгеле безнең халыкның авыл халкына әверләүе. Ләкин мин гомер буе авылны сагынып һәм авылда тууыма горурланып яшәгән кеше. Авылны һич тә кимсетеп әйтмим. Ләкин һәр нәрсәнең урыны бар. Бүтән югары культура, профессиональ культура бары тик шәһәрләрдә генә барлыкка килә ала. Бүген дә шулай ул, 1000 ел элек тә шулай. Авылда мәсәлән опера театрларын күрү мөмкин түгел. Һәм ул мәгънәсезлектә. Анда художникларның, хәтта табигатны тасвирлаучы художникларның да эшләр эчендә урын яки мөмкинлек юк. Музейларның, зур музейларның булуы да һәм академия наукларының урнашуы да авылда мөмкин түгел. Шуның өчен нәрсә эшли билгеле, аның элекке югары Европада беренче шуен кыйган, әллә инде математик ачышлар ясаган, астрономик ачышлар ясаган халыкның билгеле культура ул яктан караганда, шушы ясылыкта караганда түбәнәя. Шуның өчен дә инде бу билгеле татар культурасына да, аның бар ягына да нык тәэсир итә. Әгәр дә инде без нишләп безнең татарның шундый халыкның Европа һәм рус аеруча 19 гасыр рус культурасына хас булган дахилары барлыкка килмәгән икән дибез икән, бу шуның нәтиҗәсе булып тора. Ләкин һич тә яңадан кабатлап әйтәм, авыл средасы, шушындый мөхит культураны икенчерәк якка бара. Иң беренче анда инде халык культурасының ныклап үсүе, ансы да бик кыйммәтле культурада күренә. Тарихлар күбрәк инде тарихи легендалар, риваятлар формасында бара. Аларны күп санарга мөмкин. Шуның өчен инде без менә шундый безнең бик художнигыбыз дип әйтсәк тә кайбер очракларда, ләкин бит аны чагыштырып та карарга кирәк. Европа культурасы белән дә, рус культурасы белән дә анда минемчә ул чорда шактый чагыштырганда күренә бит инде дәрәҗә бераз какшый. Бу билгеле татар милләтенең сакланышы белән дә бәйле. Мәсәлән, минем өчен 20 гасырның башындагы чор, борынгы чорны мин өйрәнүче булсам да, гаҗәп дәрәҗәдә ошый. Нәкъ милләтнең чын бүтән күзәнәге белән дөрләп яшәүе. Һәм татар буржуазиясының барлыкка килүе, татар пролетариатының барлыкка килүе, татар буржуазиясе бу капиталистик чорда хәзер без беләбез инде. Бүтән җирдә конкуренция. Анда син татармы, русмы хикмәтендә табышканабызсың. Ә менә шундый дәрәҗәдә хәтта рус буржуазиясе белән янәшә яшәүе һәм татар культурасына хас булган 70-тан артык газета, журналларның чыгуы
Россияның бик күп регионында, беренче газет татар газеты Казанда барлыкка килгән газета түгел, ул бит Санкт-Петербургта беренче татар газеты басыла. Ягъни анда ул бит шулай ук ситуация белән бәйле, мөхит белән бәйле. Демәк, анда да алар зур роль уйнаганнар. Алар иң беренче Петербург татарларына кирәк булганга күрә чыккан газета бит ул. Демәк, анда да Россия империясының башкаласы булган бу шәһәрдә дә аларның рольләре, мөмкинлекләре зур булган. Ләкин анда гына тора алмаган билгеле. Мин Нур газеты турында сүз алып барам. Һәм татар театрларының шулай барлыкка килүе төрле җирдә. Без Казанны 1920 ел, 19 гасырның икенче яртысыннан гына ул татарның төп үзәге дип әйтә алабыз. Һәм шуның өчен безнең Казан ханлыгын өйрәнәбез, әйбәтләп, ләкин башка безнең дәүләтләребез Казан ханлыгы гына түгел бит. Сибир ханлыгы да, Әстерхан ханлыгы да, бик кызыклы Касым ханлыгы да, башкалар да. Алар безнең ничектер читтәрәк кала. Шуның өчен менә шушы татар дөньясын бер рухта, бер зур иттереп өйрәнү кирәк. Тарихны, культураны, мөһиммен Россиядә тоткан ролен шушы мәсьәләләр турында уйлану тагында уңышлырак, тирәнрәк хәл итүгә китерәчәк. Шуларны аңлау. Сез ничек уйлыйсыз, сез әйттегез, югары культураны кабул итә алмаган күпчелеге авылда яшәү сәбәпле дип. Моның чагылышы хәзердә күренәме? Сез ничек уйлыйсыз? Югары культураны кабул итү һәркемгә насип түгел. Һәркемнең мөмкинлеге юк аның өчен. Ул хәзердә шулай. Чөнки, мәсәлән, без бит инде шактый кеше симфонияларны, операларны бик өнә бетерми. Бәлки без беренчеләр, чөнки без аңа өйрәнмәгән. Күбрәк безнең илә һәм шуларның вариациялары. Аеруча мин шулайрак дип аңлыйм. Аны шуның өчен культураның шактый төшүендә югары классның, акчалы, бай классның юкка чыгуы белән дә бәйле. Беренчедән шәһәрләрнең бетүе, икенчедән югары классның, ягъни аның мөмкинлекләре бар. Югары культураны алар заказ бирүчеләрдә, югары культура әсәрләренә, чөнки акчасыз бер нәрсә дә итәлмәй. Язучының да, ниләрендә һәр вакыт, әгәр дә аларны менә шигырь языгыз, иртәгә басу сөрүгә чыгарбыз дигән дип булмый бит. Алар һәр вакыт шуның белән генә шөгыльләнеп яши алалар. Һәм аларны билгеле ашатырга, читергә, яшәтергә кирәк. Шуның өчен заказны бирә югары катлам, ягъни акчасы булган катлам, феодал катлам безнең юкка чыгарыла. Һәм шул феодал катлам билгеле беренче чиратта аны үзләштерүче катлам, ул грамотлырак катлам. Чөнки укыту һәр вакыт акчалы булган, түләүле укыту булган. Ул хәзердә шулай нигездә. Шуның өчен акчасы булган кеше генә сифатлы чын мәгънәсендә белем ала алган. Аннан соң татар халкында шундый бик миңа ошаган институт яшәгән бит. Ул укытучы һәм укучы институты. Аңлатып китәм. Димәк, кайдадыр ниндер зур мәшһүр булган уку йортында белем алу түгел, кемнән белем алу мәсьәләсе бик һәр вакыт күз уңында тотылган. Шәкертләр мактанганнар, менә мин шуның шәкерте дип. Инде остазлар мактанганнар, әгәр дә инде шәкертләр анда үздереп җибәрә калса, инде ул минем шәкерт дип иде. Менә шушындый нәрсә бик оештырылган булган. Менә буларның киләчәктә инде менә шушы бераз шушы безнең татар дәүләтләре бетерелгәннән соң бераз түбәнрәк төшсә дә, бу элекке традиция гаҗәп көчле булган. Традиция гаҗәп көчле, шушы традицияны саклау калу өчен дә саклап калуның да бер механизмы булган. Чираттагы.
Менә шушы күренеш хәзер дә күзәтеләме? Сез ничек уйлыйсыз? Менә сез әйттегез бит, менә бу шәһәрләр бай катлам булмавы, ул хәзергә кадәр килеп җиткәнме? Ул хәзер дә сиздерә. Беләбез бит, билгеле, Казан шәһәрендә дә хәзер күпчелек диярлек татарлар яши, ләкин ул инде андый чор узган. Ягъни мин күз итәм, милли яктан, мәсәлән, шәһәр. Татар шәһәре, рус шәһәре, башка милләтнең шәһәре. Ягъни бөтен яктан шуны сеңдергән шәһәр турында сүз бара. Ә инде монда килеп, мәсәлән, татар Казан ул татарларның хәзерге вакытта шактые, но яртысы күбрәге татарлар яши дигән нәрсә бит әле безнең культурага, традициялар дәвам иттерергә ныклы нигез була алмый әле. Аның рухы белән шулай булырга тиеш ул. Теге кеше саны яки не белән генә түгел. Һәм билгеле бу нәрсә сиздерә, ләкин мин әйткәнчә, мин һич тә авылны кимсетеп әйтмим дип әйтәм бит. Теге билгеле шундай гыйбарәләр дә бар. Француз язучылары авылда туа, шәһәрдә үлә дигән гыйбарәләр дә бар. Менә шушы авыллык һәм авылда алган шушындай рухи байлык билгеле сүздә юк. Татар халкының культурасын үстерүдә дә. Чөнки барыбер традиция нинди югалтуларга булуына карамастан традицияны саклаган борынгы заманнардан килгән, авыл шартларында булса да саклаган. Хәзер билгеле мәсьәлә бик катлаулы. Аны булай гына әйтеп, минем теге шактый гипотезаларым хыялланган нәрсәләр белән генә хәл итә торган нәрсә түгел. Менә бу, мәсәлән, бездә, мәсәлән, татарларның операда бик үк яратмавы, өнәмәве дип әйтү инде, мәсәлән, Минемчә, татар гына түгел, рус халкы, гади халкы да бик итеп бетермидер. Ул шушы нидән килә, тәрбиядән һәм мөмкинлекләрдән килә, нәрсә бетерүдән яки аңлаудан килә билгеле. Татарның бәлки татарда кичелерәк торгансы аңлашыла. Шушы электән килгән Әйе. Менталь дәрәҗәдә дип әйтик без моны. Юк, безнең дәүләтләребезнең бетү хәзерге вакытта бит, мәсәлән, бөтен культура ниләрен үзләре генә яши алмыйлар. Дәүләт бик нык ярдәм итә. Ул электә шулай булган билгеле. Бигрәк тә байлар һәм күпмедер дәүләт һәм дәүләтчелекнең бетүе инде тагын бер сәбәп була. Димәк, дәүләтчелекнең бетүе, шәһәрләрнең бетүе, феодаль катламларның кырылуы, менә аның безнең бераз профессиональ культурны, югары культурны аңлауда, тудыруда билгеле зур җитешлекләргә китерә. Ләкин икенче яктан безнең бик көчле әдәбият шулай да үскән, димәк, аңа мөмкинлек ныграк булган. Ул шартлар, димәк, аның җирлеге калган әле. Анысында әйтергә кирәк. Монда бөтенсендә опера белән генә, ни белән генә әйтеп булмый. Һәм шулай бер генә сорау бирәсе килгән сезгә, менә хәзер бит шәһәрдә яшьләр, шактый татар яшьләре, менә шәһәр татар культурасын күтәрү юнәлешендә эшлиләр. Сез ничек уйлыйсыз, менә монда без бит инде озак еллар теге авыл татарны Чишмә башы авыл дип әйттек, ә менә хәзер шундый яшьләр бар, алар шәһәр татар культурасын күтәрергә телиләр. Сез ничек уйлыйсыз, менә моның киләчәге зурмы? Ничек бәялыйсыз? Бик катлаулы мәсьәлә. Чөнки әгәр дә инде монда бердән бик күп мәсьәләләрдән тора билгеле. Бердән халыкның аралашу, синең күршең менә монда бер йортта яшисең, бер подъездда, бер этажда яшисең, монда яши украин кешесе, монда яши еврей, монда яши рус, монда яши татар дигәндәй бер төпнинең булмавы. Ләкин беренче рәттә менә шундый, менә безнең вакытта, без студент булганда зур роль уйнадырыя
татарны берләштерүдә шундый культура мәсьәләләрендә Тукай клубы, язучыларның Тукай клубы. Анда бәхәсләр дә бар иде. Шамалап инде билгеле чорына күрә дигәндәй, без бик яратып йөридек студентларда ул нигә. Һәм безнең культура учрежденияләре дип әйтимме, оешмалары да менә аның сифатларын, ягъни халыкны рәхәт булсын аңа килгәч. Ул тегә килеп мәгълүмат алу гына да түгел, ягъни спектакль яки җыр гына да түгел. Аралашу мәсьәләләрне хәл итә торган нәрсәләр күбрәк булса, һәм шушы юнәлештә эшләнсә, бәлки аның нәтиҗәсе барырга мөмкин. Билгеле, безнең 90-нчы еллардагы теге вулкан сыман атылган вакытта һәм азатлык кычкырып йөргән вакытта Ирек мәйдандагы алар билгеле бик озакка бара алмыйлар. Гомумән тарихчыны күрсәтә, халыкның битендә ул һәр вакыт шулай митинглар белән генә яки лозунглар белән генә мәсьәләләрне хәл итеп булмый. Күбесен бик четерекле һәм властьлар белән бергә көне-төне бергә эшләп, бергә уйлап һәм бер-береңә юл биреп дигәндәй шул вакытта гына ниндер нәтиҗәгә ирешергә мөмкин. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.